саламатсызбыгыз, хөрмәтле тамашачылар. Янсура районының үтәге Исангул авылында яшәүче хугыш һәм хезмәт ветераны, күренекле курайсы һәм байтак курайсыларның остазы, Башкортстанның һәм Рәсәй Федерациясының атқананган мәдәният хезмәткәре Нәҗметдин Танһык Кужа улы Хәсәновка арнап, дусы журналист Салават Юлаев исемендәге премия лауреаты Мәһдиев Дәүләт агай булай дип язгайны. Картлык уны өйдә хагаламай, ничек алһын бындай ирдәрде. Бер сер килһә шунда абайламай, ул эш менән еңә сирдәрде. Курай менән еңә, моңы менән, мөхәббәте менән тормышка. Нәҗметдин дус әйтерһең дә имән һәм яшәү түгел һис бушка. Без 20 елдан ашу инде төрле мәдәни чараларда бергә катнашып, аралашып яшәйбез. Хәл белешеп торабыз. Һәм 9нчы тиктәне ваклауына карамастан Нәҗметдин агай әле лә дәртле һәм дарманлы булып кала дип әйтә алам. Нәҗметдин Танһык Кужа улы Хәсәнов 1925 елның 10 мартында хәзерге Янсура районының Мәзит авылында дөньяга килә. Атайдың орны ошо булды, безнең нигез ошымда булды. Буны абзыйымнар яшәне, Шәмс Ислам агай. Шәмс Ислам агайымнар. Был yerdə умарталык булды. Умарталык дигәндә хәзерге шикел дадан түгел, агасты өңүп эшләнгән Иван умарталар. Һәр атайыгызның 10нчы балаһы. Мен атайымдың 10нчы балаһы. Мені атайым колхозда кымыз эшләгән жердә эшләне. Кымыз инде. Кымызсы. Әшәем бияһаузда. Кымыз хатырга йөргән вакытта алып бара. Колхозга акча эшләгән. Колхозга акча эшләне. Менә шулай бирне. Шул вакытта һәр бер нәмәнең үзе белгән тарихты өйрәтеп йөри торганны. Мәзит ул Әлбәй авылыннан сыккан. Әлбәй Янсура карттың улларының бере. Әлбәйдең Байгилде дигән улының улы була. Мәҗит. Мәҗит. Габдел Мәҗит. Шул Габдел Мәҗит моны нигез алган. Авылыбыз борынгы 1740 елларга барып төшә. Был минең шәҗәрә буенча баягы 25-30 яшь алам. Шулар белән алып барсак, таман ана шулга барып баса инде. Безнең авылдан 106 кеше хугышка киткән иде. Мына 58 кеше ятып калды. 42 әйләнеп кайтты. 42 генә әйләнеп кайтты. 42-нең әле кайткан тегәктә аларның 4-әүһе кайткач берәр ай яшәп кенә ошо үзебездә дөнья куйдылар. Нәҗметдин агай, һәр хугышка касан алындыгыз? 42 елның декабрендә. 17 яшь тулып, 18 менән барганда. 18 яшькә әйләнеп барганда. Десант бригадында хезмәт иттем. Разведка мәктәбендә курсында укынып, шуннан соң 43 елның баягы Курский дуга шул хугышта башлап катнашып киттем инде. 44 елның январында ранен булдым. Разрывной шартлай торган поле эләгеп тубыкның өстәгенә. Селпәрәп китергән. Кырттырмалар, менә шулай кыртмай калдырып, менә шулай һәр үз аягы белән йөргән булам инде. Госпитальгә алдылар бит инде. Госпитальдә 6 ай ярым ятырга туры килде. Бул агастарды Нәҗметдин агай һәр үз кулыгыннан утырткан кеше бит инде. Авылдашларыгызның ихтәлегенә менә бул ядыларды
Ошо фамилияларды, исемдерди дөрүстүлөө. Дұрыстау, ішләттеу, кетіріп, қойау, бітәхілі менің істі болды. Мына бұл памятникті ішләтірге туры келді енді. Мына бул яудан кайтмаган авылдаштарының бүтәһен дә хәлбетне итләйгез. Бүтәхінде ішләйім. Бұнда 58 кеше. әйе. 58 кеше. Олар 58 тарих бит. 58 дөнья. Нәҗметдин Танһык Кужа улының күп кенә яқты хатирәләре Үргә Муйнак авылында яшәгән осорына тап килә. Туган авылында башлангыч мәктәпте тамамлап, Үргә Муйнакта укуын дәвам итә. Артабан Абдан урта мәктәбен тамамлагач, 1942 елда Үргә Муйнак авыл советы сәркәтибе булып эшләй. Бөек Ватан һугышыннан кайткач, 1947 елдан 1954 елга тиклем Үргә Муйнак авыл советы рәисе булып эшләй. Гаилә кора. Һуңгарак ошонда ук Калинин исемендәге колхоздың партия оешмаһы сәркәтибе вазифаһын башкара. Бұл Әминов Лутфулла деген курста. Сәғадәттин Абдылғужин. Бұл Идел Абдылғужин. Бұл Ишберде Хамидуллин. Бұл 46-47 елдар. 47 елдар. Район Исанғолдан Абзанға өсті. Сол вақытта теге осмотр болды мекен. Теге художественный берінде. Шунда барды ееулеп, бір 20-леп кеше, шуларды апарды команда өттіп. Көріш ауылдарға тоқтахақ, ауылдан өтәк, күлелер бізден, шунда нелер келер деп. Сигандар. Күшмесілер, күшмесілер, сигандар деп. Ол вақытта бетінде киім де жоқ үйінде. Кем неме келген, шуны білен барабыз шуатып. Шуатып барып, Абзанда бірінші орында алып қайттық. Спектакль қойып. Спектакль қойып. Неме деген спектакль? Қарлығас деген. Қарлығас деген спектакль. Бісінде жүріп, біздің білен қуышта ұйықлап, парторг болғала, шында келіп, организовать етіп, немелерді өріп бері тағыны. Газет сағына тұрғайны шында, ялында прямо станда газет сағына тұрғайны есіктер. Бұдан бізді білен бірге ашап шында, даже әуір тұтып ашап, азақ пұрып шында, шында организовать. Қақыр ашарға жоқ, немелерді ашар керек, істетір керек бетінде. Ол организовать атырған, табам әйге, табам ашарға, әйде түрк ешләгер деп. Әйбәт организатор, способный, кеше яу асыланманы бір вақыттала. Яқшы өйді болды әр вақыт. Мен бұш вақытта, ғарым білән, балыққа ертіғаны, балық сөйтінде, ялы тәк. Қыш бағынарға ерінік, аяқ әранен еттіп тұрманы. Алдына хайын әбізет совещание семинармы. Техника жоқ, ол еулеп, жүзепілі бар алмай бетінде, ел көп ме еу барағым. Велосипед жасап алала, велосипедке қойыштан өзенге қоя. Мен немеге болды һәм сен ике аяқ баста мен қарайықпен қарап өске қарай жүреймін. Тауға барахың, Ишанға текілім, осылай почти 30 километр велосипедпен тұтарым. Мен оған айтырғайын бара тұрған соң аяқ білән рейсіп. Нешек түйілген бар? Нәбетінде қайды мен армияның қайтқастық біләменді бізге яқынғына тұрдылар. Оның құрай ойнағанын ишеттерге теп, Нәбетінде қайларға үлкен әвейлер, шында ела тұрғайнылар. Мен де шыларды әрдіп иніп, шынағын мен бұл несек құры нөй қысқыра екен деп шында аттырай тұрғайнын. Ал құрайын халала, ішім мандалина әвелінде нейтіп, әл уақыт телевизор, ұманы, радио, ұманы кешінің көңілін көтеріге қапты тұрышып яттыңды. Мен теп көкірі көкманы бетінде ол. Кәрек уақытында құрайын қытты, кәрек бандалин ойнап берді, гармонды ойнап берді. Кешені уята тұрған. Уята тұрған. Ол кеше білен болғас, кеше білен кеше сәшілер енді. Шұрысына кешелер яраттылар. Сондай. Қазірде мұна ауылдан барған кісілер аны көрмей кетмейлер. Мәселен, аны үйіне ұғылып кетелер бір тәйлі. Урамда көрселер, хауы құрашып кетелер, еніп кетелер. 1961 елда Нәҗметдин Хәсәнов район мәдәният йорты директоры итеп тәгаенләнә. 1964 елдан район газеты хәбәрсеһе, 1966 елдан хаклы ялга сыккансы район буенча радио хәбәрсе булып эшләй. Бала бұл менің
иң алакка утырып эшләгән өстәл. Дом культурала директор булып эшләп йөрим. Редактор булып яңа гына эшкә башлаган Булат Петрович Майоров. Ул да яңа кеше. Мин тәүдә ялыша идем инде. Шул партия секретарын булып эшләгән вакытта языштым. Үзебезнең эш турында яздым, кешеләр турында яза торганным инде. Зарисовкалар нидер язгылай торганным. Бага кирәк булган хаттар бүлеге мөдире. Кем далдырга? Тукта, мин Дом культурага инеп барганда, күреп калганда иснешкән. Моны бирә бит, ул языша, нәйтә. Райкомга инеп әйткән. Миңа күсерегез. Районда яхшы белә, уга таныштырып бирү кирәкмәй. Иртәгәһенә үк нигә сагарып утыртып та куйдылар. Моны инде ул вакыттың бер шаһиты вәкил кусты. Аны укысы вакытында уның язганын карап үземдән менә шулайтын кырап яз, шулайтып яз дип хат язып җибәреп, әгәр дә хат белән алышмаһаң, һин хаттар бүлеге мөдире була алмайсың. 7 класста укыганда ук яшь сакта шигырьләр язаһың бит инде, хикәяләр язаһың. Шуларды редакциягә җибәрә торгайнык. Район газеты ул вакытта коммунизм өчен булды. Исеме коммунизм өчен дә Нәҗмиттин агайдан хат килеп төште бит инде. Нәҗмиттин агай ул вакытта белмәйм, но редакциянан bundan 100 километр сакрында ул авыл. Вур исәпләнә торгайны. Хат килеп төшкәч, ул минем язган хикәяне яманлап ялмай, нисек ядырга өйрәтеп, матурлап, кәңәш биреп, язып җибәргән инде. Шуннан Нәҗмиттин агаймен хатлашып киттек. Ул мине килеп редакциягә эшкә кудаланы. Әдәби сотрудник китмәйне, килде. Шуннан мин 10 класс кына биткәнмен, әле язышам да ул дитем, язалмыйм. Командировка бергә йөренек, бер елдан уже минем каләм шымаргайны, мине фото хәбәр итеп күрсәтәләр. Нәҗмиттин агай аснада минем иң япны өйрәткән шул укытучым һәмәк булды инде. 17 яшь тулгас килдем Исанга эшкә. Уларның өйеннән сыкмай торган инде. Шунда тамак ашап, шул нидән Сагайда пайдан бешергән ашап, шулай бергә тәүге еллары шул бут алып үстек инде. Өйләре белекәй генә була торган. Етемдерә бирмәне инде. Етемдерә, вот минем менә шуны әйткем килә. Минем атай, мин 6 класста укыганда атай үлеп калды, күптән хугышта булып. Атай урынына почти булды, әйе. 1989 елда безнең районда байрам булды, һәм авылдашлар дигән. Шуга арнап бу музейда астылар инде. Беренче директор безнең Нәҗмиттин Тәнсекүш Хасанов булды. Бүтән материалларды йып, экспонатларды йып, иң зур эште шул эшләнә инде. Шуңа гына мин килдем. 95 елда. Һәр залдың үзенең нихе бар бит инде. Менә без тәгаенләш. Хәрби һәм хезмәт даны музеенда залында торабыз. Икенче ердә теге борынгы әйберләр, конкурс әйберләре, өченче ердә районга бәйле документлар, архив документлары менә шунда итеп йыганлык. Шулай эшләргә туры килде. Урында районнан сыккан күренекле Кешеләр, әйе, улар турында мәгълүматлар, әйе, шулай эшләргә туры килде. Яшьләр белән эш алып барган мәктәпләреннән Нәҗмиттин агай әйтеринем, бер вакытта ла йыбанмай, авыруына кай вакытта авырган вакытында ла бара менә гимназиягә бик еш йөрүшеннән беренче мәктәпкә, икенче мәктәпкә менә өченче мәктәптә лә по-моему яңгырак кына Нәҗмиттин агай булып килде. Шуның авыл мәктәпләренә ла яй көндәрендә инде менә сыгып йөреп, яшьләр белән укучы балалар очрашып, үзебезнең әйтәк районның тарихын һөйләүдә, таныштыруда, шуның кемдәрдер шәхесләр турында һөйләшүләр алып барган вакытта, чөнки ул бөтен кешеләрне
яхшылап күбен белә. Безнең өлкән шәхесләр бит үзебез райондан чыккан шәхесләр һәм бына инде Белеп һөйләyin. күреп белеп менә буган хәлләрне, буган ничек булган Шаһиты буларак һөйләyin. шаһит буларак һөйләй. Үткән буаттың 60-70 елларында Ейәнсура Курае тигәндән республикабызда гына түгел, Рәсәйдә, хатта бөтен союз күләмендә таралды тиһәк, арттыру булмас. Нәҗметдин Хәсәнов итәкчелегендә Ейәнсура районының курайсылар ансамбле бынан түгел 40 ел элек Башкортстанда һәвәткәр коллективтар арасында беренче булып халык ансамбле исеменә лаек булды. Өлгәшелгән уңышлардан икәһен әйтеп үтү дә итәләр. Ансамбль 1965 елда һәм 1977 елда художестволы үдешмәкәрлектән бөтен союз фестивальләре лауреаты исемен яуланы һәм Кремльдән Сездар һараенда йомгаклау концертларында сыгыш яһаны. Ул вакытта редакциялар эшләйнем әле. Башлай бердем, анан редакциягә күстем. Ошо ансамбльде ташламаным, ансамбльдә итәкче булып эшләп йөрдем. Үзегез беләсегез, райондың журналисты, район журналисты ул теге дөресен әйтергә кирәк. Иң насар көтүсе кебек. Шундай әрһез эшләргә тиеш кеше. Культура мәсьәләһе килеп сыга икән, культурный мероприятие үткәрергә уйлайлар икән, ана Хасановка юк бетәләр. Әйдә, Хасанов, эшлә. Әйе, ана ул халык исемен алды, әйдә оправдать иткән. Курайсыларымды да йыям. Ул дөресен әйтергә кирәк. Лозунгыларын да язып белергә кирәк. Художник юк. Үземә эшләргә туры килә. Анан балалар бар бит. 5 бала үстердек без. Әлдәлә хәләл ефетем әйбәт булды. Эшемә дәрт берде. Эшемдә эшләргә кирәк икән, бар, йөрі эшләп кайт. Бизе тирләр сыкканса, әйдә курай белән постоянно тренировкалар эшләй инде, репетиция эшләйбез. И шуннан һәм действительно егетләр сездән килеп сыгарга тиеш. Без дабай күстә халаяк. Бизе дәртләндерә, без уйнарга тиешбез. И шуннан безнең белән анда йөрсә Абдулла Султанов булды. Был двориста, значит, Лихачев исемендәге заводның дворисында уйнадык. Шуннан комсомол дворисында уйнадык. И шуннан бизе отбор эшләп дворис съездовка эләктек. Шунда адактан кемнәр еңүчеләр безгә министр культуры СССР, министр культуры, значит, Демишевне ешол безгә 10 кешегә, 10 курайсыга именной сәгать кул сәгате вручать итеп сыкты. Шул безнең хәтердә калган. Ул сәгатьтәр конечно алып килмәгән без, һаман да әле хаклана әле. Моны барла безнең Нәҗметдин аркасында, шуның матур итеп оештыру аркасында. Ленинның 100 еллыгын билдәләгән вакытта Ульяновскида сагыш яһанык бетендә. Ансамбль сагыш яһанык, ансамбльде сыгармадылар. Без иншар белән Буранбайда йырларга тиеш булдык. Иншардың шул тиклем көчле тавышлы вакыты йырлап беткәнене сыгармайлар. 5 тапкыр уйнарга туры килде. Буранбайда. Буранбайда 5 тапкыр бер артлыгына.
Уилдан агай, балта астаһы. Ул бит авыр эш. Шулай булуына карамастан мына безнең кебек яшьтәр кебек йөреп ятты бит. Хәер заман агайды, карагыз. Ул бит шулай ук мына ут кешен инде, мына үзе мына карап кына торган ипле генә теге хүлпән генә мак кеше, торганы белән утын инде. Ансамбльдың тәүге курайчылары Нәҗметдин Хәсәнов, Әхмәт Сәлим Яқупов, Хәйрзаман Бикбаев, Уилдан Абизов, Гомәр Хөсәенов, Мустафа Юлдашбаев булһа, 70нче еллар дәвамында ансамбльгә икенче буын курайчылары өстәлә. Сулпан Тайсин, Ганиулла Кузахмәтов, Закиян Булатов, Закирия Назаров, Урал Юлдашбаев итәкчеләренең ышанысын аклай. Вакыт бергемдә лә аямай шул. Ансамбльдың тәүге катнашучыларынан бүген шөкер тагы Әхмәт Сәлим Яқупов агай исән әле. Бына без әле Янсора Башкорт гимназиясының бина алдында торабыз. Ошо Башкорт гимназиясында һәр курайчылар түңгәрәге оештырып, балаларга курай сабактары бирәһегез түгелме? Бердем. Онда егеттер генә түгел, кызларды өйрәттем. Гимназияла карт яугир башлаган изге эште бүген уның укучылары дәвам итә. Янсора районының төрле авылларыннан килгән һәләтле балалар бик теләп курай сәзләрен өйрәнә. 1992 елдан алып Янсора районында 2 елга бер тапкыр Нәҗметдин Хәсәнов исемендәге призга курайчыларның төбәк бәйгеһе үткәрелеп килә. Бәйгелә һәр теләгән курайчы катнаша ала. Соңгы елларда курайчылар ансамбльләре лә бәйге тота. Хөрмәтле якташлар, хөрмәтле ердәшләр, дуслар, карындашлар, халыклар, инәйләр, апайлар. Бүгенге конкурста шатланып утырабыз. 150-нән артык кеше бәйгегә сыкты. Уларның яртыһынан күбе балалар бит. Балалар мына ниндәй кызыксыналар. Демәк, безнең моңыбыз, безнең башкорт моңы яшәясәк. Ашаган бүтә, кийгән туда, тату яшәүләргә ни итә дигәндәй урынында һәм вакытында әйтелгән йылы һүз онытылмай. Яңарак кына Нәҗметдин Хәсәновка Мостай Кәримдән хат килеп төшә. Халык шагыйре бынан ярты буват самаһы элек булган бер вакыйганы искә ала. Нәҗметдин агай олы кунакты юр һүҙлелеге менән куандырган икән.
Нәжметдин һәм Сәгыйдә Хәсәновтарның улдары Кәрим һәм Рәшид элемтәселәр, кызлары Сайра һәм Лилия укытучылар. Ата-әсәйнең йөзенә кызыллык килтермәү улар өчен тормыш кануны. Килендәре, кияүдәре һәм yeğenдәре лә матур яшәү өлгөһен әллә кайдан эзләйһе түгел дип саныйлар. Дөресен әйтергә кирәк, бала бәләкәйләрне Кәрим ныграк тәрбияләне, ул караны. Катында эштә булгас, без икәүләп эшкә сыгып китәбез. Ниндәй нәрсәне? Мен больницала эшләдем. Больницала. Операционный санитарка булдым мен. Арып кайтагында нәрсән? Төндә лә китәһең, көндез лә китәһең. Кай вакытта сакырһалар, шул вакытта. Кай вакытта скорый килеп кыскырта, утыраһың да китәһең. Операция яһап кайтабыз бит инде. Мен санитарка. Еңгәй байыстыгы бит әле. Түгел, мен үргем уйнактыкы. Ургы муйнактыгы. Әйе. Менә Нәҗметдин агайсыр булмаһа, еңгәйне нисек таптыгы да нисек алдыгы? 47 елдан алып 54 елга тиклем сельсовет председателе булып эшләдем Муйнакта. Әйе. Вот. Ну, 22 яшьлек егет, әйе, күз күрә. күз күрә, шул хайлап йөреп алдым инде. Акчаганын Бөтен ул авыл советына нисә авыл иде инде? 12 авыл ине. 12 авылдан хайлап алдыгы инде. Әйе, Еңгәй нимә һәммән оксаны? ипле. Ипле. Без бәләкәй сакта атайыбызны һирәк күрдек. Әсәйебез әйтә торгайны. Менә атайыгыз кайтһа, атайыгызын битенә кызыл китермәгез, шулай әйтмәгез, былай әйтмәгез, матур йөрегез. Урыс белешем була торган. Гришанин дигән. Ну, бай булды инде. Аның әллә йөзләгән корты, бал корты, ну, бал хаты байым инде. Ну, богато живешь, Григорий Андреевич. Куда будешь девать свои деньги, тип, мәрәкәләй торганым, дигән. Нет, ты богаче меня. Как, вон у тебя сколько? Дусишикан дөньяның терәге. Карт яугирдән замандашларына әйтер үзе бар. Ә без инде Афарин Нәҗметдин агай 100 яшә дип теләйбез. Оптимист булырга кирәк. Мин шулай, мин былай дип төшенкелеккә бирелеп яшәмәскә кирәк. Ул вакытта дәрт үзеннән үзе дарманлата була.